وقد جاء في حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم وصف هذا الشهر. Һәм икенче хәдистә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу айны сифатлый беннаху шахрус сабр. Бу ай сабр айы. Хәтта әйтәләр галимнәр, бу Рамазанның икенче бер исеме. Рамазанның икенче бер исеме. Рамазанга Рамазан дип әйтә алабыз, без әйтә алабыз шахру Рамазан, һәм әйтә алабыз шахрус сабр, сабырлык айы. Сабырлык айы. Әлбәттә бу сабырлык айы урада тоту белән генә шикләнмәгән, бәлкем төнге намазларда, таравих намазларда, Коръән укуларда, дуа кылуда, изгелек кылуда, инфак кылуда, менә хәйрлекләрдә үзеңне сабыр иттергә тиесең. Шуңа да бу аталынды, бу ай аны Пәйгамбер үзе атый сабырлык айы. Кала алейһиссалату вассалам, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Сияму шахри сабр." Сабыр айны ураза тоту бу инде 29 көн яки 30 көн, бу Рамазан айы. Ва саласати айямин мин кулли шахр сияму дахр. Һәм һәр айда 3 көнне ураза тоту, бу килеп чыга гомер буе ураза тоткан әҗер савабын аласың. Гомер буе бер туктаусыз ураза тоткан әҗер савабын аласың. Күрдегез, бу хәдистә без күрдек, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан айы атады ничек? Сабыр айы. Һәм бу хадисне Әхмәд тапшыра үзенең сүннәт җыентыгында, Мусандда, һәм Шәйх Ан-Насаи рахмаллаһ үзенең сүннәт җыентыгында китерә. Әбу Хурайра радиллаһу анһудан Шәйх Албани рахмаллаһ рахмәтен васия бу хадисне сахихка чыгара, сахих дип әйтә, дөрес дип әйтә бу хадисне. Хавасафаху би аннаху шахру сабр. Карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу хадистә Рамазан айын сабырлык айы дип атады. ومعنى ذلك أن للمسلم فرصة عظيمة في هذا الشهر الكريم. هم بو حديثتان biz anlayız. Müslüman kişiye zor fırsat bulup tura. Yumart, küp bereketke iya, küp hayırlıklara iya bulgan ay Müslüman için zor fırsat bulup tura. An yuravvida nefsehu ve yugavvidaha ala sabr. Ul özünün nefsin terbiyeli şınıqtıra, гадәтләндерә сабырлыкка, бианваихи куллиха, бәлкем сабырлыкның бүтән төренә дә. Сабырлык ничә төрле? Ничә төрле ул сабырлык? Сабырлык безнең 3 төрле. Беренчесе ничек? Аллаһ Таала әмер иткән эшләрдә, гыйбадәттә. Аллаһ Таала нәрсә әмер кылды? Син Аллаһ Таала әмер кылды 5 вакыт намаз укырга. Син аны үз вакытында укырга тиешсең. Хәтта шитинлек булган вакытта да, хәтта син авыр булса да, тәһарәтеңне алып 5 вакыт намазыңа укырга мәҗбүрсең. Бу безгә йөкләнгән әйбер. Ураза җиткәч, бу Аллаһның фаразы, әмере, син инде Рамазан аенда ураза тотасың. Шулай итеп, син сабыр буласың ураза тотуда. Рамазан аенда ураза тотуда сабырлык. Аннан соң икенче төрлек сабырлык безнең гынаһлардан тыелу, гынаһлардан тыелу. Ураза тотканда син гынаһлардан икеләтә тыеласың. Икеләтә тыеласың. Һәм Аллаһ Таала тыйган эшләрдән тыеласың. Хәтта мубахларны Аллаһ Таала тыйды. Ашау эше ул халал бит асылда. Ләкин Аллаһ Таала үзе хикмәте белән ураза тотучыларга шундый хөкем ясады. Ураза тотучылар алар ашаудан, хәтта халал булган әйбердән тыелырга тиешләр. Сиңа инде ашау ярамый. Сиңа тыелган ул ашау. Хатының белән йоклау тыелган. Һәм син аннан да сабыр буласың. Һәм өченчесе авырлыклар килгәндә, бәла казалар килгәндә сабыр булу. Бу инде сабырлыкның өченче төре. Кеше ураза тотканда аңа авыр, шулай бит? Авыр, аның ашысы килә, бигрәк тә кызу көннәр булганда, бигрәк тә җәй көн булганда кояшын кыздыра, аның су эчәсе килә. Менә шу авырлыкларда сабыр булу. Авырлыкларда сабыр. Менә шулай итеп сабыр 3 төрле. Һәм уразада шу 3 төрле сабырлыкта җыела. 3 төрле сабырлык та җыела. Ас-сабру ала таатиллах, ас-сабру ала маъсиятиллах, ас-сабру ала aqdarилlah табарак ва таала, фа хуа мавсимун лис-сабр. Шулай итеп сабырлык Аллаһка буйсынуда, сабырлык Аллаһ Таала тыйган эшләрдән тыелуда, сабырлык Аллаһ Таала язып куйган тәкъдирдә. Авырлыкта һәм җиңеллектә. Һәм сабырлык әлбәттә ул рәхәтлектә дә һәм сиңа авырлык килгән вакытта да. Менә бу Аллаһның тәкъдире, Аллаһның язмышы. Аллаһның язмышы рәхәтлек тә булышы мөмкин, сиңа байлык килеше мөмкин, сиңа сау сәламәтлек яки исән саулык
яшәүең мөмкин. Менә бу да сиңа имтихан, бу да сиңа сынау. Монда да сабыр булырга кирәк. Монда да сабыр булырга кирәк. Агар сиңа Алла мал мөлкәт биргән икән, ул мал мөлкәтне син гынаха кертмә, исраф итмә. Бәлким куллан Аллаһ Тәала риза булган эшләрдә. Алла Тәала сиңа биргән яхшы, тән, сәламәт, матур кыяфәт биргән. Ул матур кыяфәтеңне гынаха тотма. Гынаха тотма, гынаха аны кулланма. Син аны куллан Аллаһ риза булган эшләрдә. Күрәсең, шушы исәнлектә, саулыкта, байлыкта, рәхәтлектә ул да кешегә сынау. Анда да сабыр булырга кирәк. Артык границадан чыгып китәргә ярамый, шиктән чыгарга ярамый. Һәм шулай Аллаһның язмышы авырлыкларда сиңа бәла каза килә икән, ширләп киткәнсең, мал мөлкәтең белән нәрсәдер булган, яки берәр иң якын кешең үлеп киткән, ширләп киткән. Менә бу сиңа килгән бәла каза. Шушында да сиңа сабыр булу кирәк. Баракаллаһу фикум. Шуйттырып, бу аябыз безнең сабырлык ае. Аллаһу җәллә ва ала юваффи сабирина аҗрахум бигайри хисаб. Иншаллаһ Тәала моны күп аятларда искә төшерә. Аллаһ Тәала сабырларга хисапсыз әҗр савабны бирә. Аның хисабы юк, аның шиге юк. Шуңа да Аллаһ Тәала уразага әҗр савабны үзем бирәм ди. Аның әҗр савабын үзем бирәм. Ничек ул хадистә килә бит? Адам баласы нинди изге амал кылмасын, уннан алып 700 яхлы аның әҗр савабы арттырыла. Аның ниятенә карап, аның ихласлыгына карап, аның пәйгамбәр сүннәтенә иярүенә карап, уннан алып 700 яхлы арттыра. 700 яхлы арттыра. Субханаллах. Мисал өчен әйтик, ике кеше намаз укый. Әлбәттә, ике кешенең намаз укуы бер түгел. Аллаһ каршында бер түгел. Берсенең намазын Алла Тәала мисал итеп әйтик 10 тапкырлый. Ул шул намаз укый, Алла Тәаланың 10 тапкырлый. Икенче кешенең намазы ихласлырак, нияте күркәмрәк, түгел укый, хушук белән укый, пәйгамбәр сүннәте белән укый, Аллаһ Тәаланың намазын мисал итеп әйтик 500 тапкырлый. Шул ук намаз, ләкин Аллаһ Тәала икенче кешенең намазын 500 тапкырлый. Һәм шулай бөтен башка гыйбәтләр, ул садака булсын, хаҗ булсын, гомрә булсын, башка гыйбәтләрне Аллаһ Тәала уннан алып 700 яхлы тапкырлый. Бу Аллаһның рәхмәтлегеннән, Аллаһның безгә күрсәткән Аллаһның фазилетеннән. Әмма уразага килгәндә Аллаһ Тәала вәгъдә кылмады, ниндер аерым әҗр савап бирәм дип. Ләкин бәлкем әйтте, ураза ул минем өчен, һәм кыямәт көндә аның өчен мин үзем әҗр савапны бирәм. Үзем бирәм дип Аллаһ Тәала әйтә. Аның границалары юк, аның шиге юк әҗр савабы. Шуңа да менә бу ураза тоту һәм сабырлар, алар шушы яктан ошаган. Чөнки Аллаһ Тәала әйтә, сабыр булганнарга да без хисапсыз әҗр савап бирәбез. Хисабы юк, границасы юк ул әҗр савапның. Һәм Аллаһ Тәала кәримле, Аллаһ Тәала рәхмәтле, Аллаһ Тәала юмарт. Аллаһ Тәала бик күп аларга әҗр савап бирәчәк. Ва шахру Рамадан маусимун хуа a'zamu мавасимус сабр. Һәм Рамазан айы ул шундый ай, ул иң зур сабыр айлардан. Маусим ул вакыт, гыйбат кылган торган вакыт, сезон дип әйтик. فيبدأ المسلم من أول يوم من أيام هذا الشهر المبارك يعود نفسه على الصبر. Шайтыр мусульман кеше Рамазанның беренче көннән башлап, шушы бәрәкәтле айның беренче көннән башлап, үзен тәрбияли, үзен шыныктыра сабырлыкта. Күрәсеңме, нинди бу ай тәрбия ае. Син өйрәтәсең үзеңне сабырлыкта, тәрбиялисең. Һәм шушылай торып кешедән нәрсә пайда була, сабырлык пайда була. Кайбер кешеләр әйтә, минем халкым шундый иде, мин сабыр түгел. Ишеткән бармы ул сүзне? Мәсәлән, тиз кызып китә, тиз нәрсәдер эшләй, ярамаган, мактаулы булмаган, ямсыз эшләр эшләп куя да, аннан аны тәнкыйтьләгәч, ул инде кызып китә тагы. Һәм әйтә, минем халкым шундый, Алла Тәала шулай барлыкка китергән, булды, мин шулай, мин үзгәрмим. Алай түгел, үзгәртергә кирәк. Һәрбер холыкны үзгәртергә була. Һәм шуның өчен бит үзгәртер өчен бит инде Алла Тәала Коръәнне һәм Сөннәтне җибәргән. Агар да ул холыкны үзгәртерлек булмагач, ни өчен соң буларны без бөтенсенә укыйбыз? Ни өчен укыйбыз? Үзебезне тәрбияләр кылырга кирәк, сабырлыкка тәрбияләр кылырга кирәк, рәхмәтлеккә, инсафлыкка, адиллеккә. Агар да без ул холыкны үзгәртә алмасак, юк, үзгәртергә була, һәм өстендә эшләргә кирәк.
Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә бер хадисендә: "Оман ятасаббару юсаббирхуллах". Бу Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Кемдә кем сабыр була икән, сабырлыкта үзенә юл эзли икән, Аллаһ Тәгаләне сабыр иттерәчәк. Аллаһ Тәгаләне сабыр иттерәчәк. Күрәсезме? Һәм шулай итеп кеше әкренәп сабырлыкка өйрәнә. Ул башта бәләкәйдән моңа сабыр була, сабыр итә. Икенчесенә сабыр, тагы авырлык килә, сабыр була. Өченче авырлык килә, тагы сабыр була. Дүртенче авырлык килә, тагы сабыр була. Һәм шулай чыныга. Аннан күрәсең, хәтта авыр бәла казар килгәндә дә ул чыныккан, ул сабыр була. Әмма ләкин агар да үзен тәрбияләмәсә, бәләкәй бер чыкса да инде кызып китсә, бәләкәй бер булса да унан ташлый, сабыр түгел. Ул кашан сабырлыкка өйрәнә? Әлбәттә сабырлыкка өйрәнми. Һәм бер кашан сабыр да булмый ул. Бер кашан сабыр булмый, чөнки ул үзен тәрбияләми. Һәм менә Рамазан ае бик тә зур фурсат була үзеңне тәрбияләргә шушы сабырлыкта. Чөнки ул Рамазан ул сабырлык ае. Кешене тәрбияли сабырлыкка. الصبر على عبادته وطاعته والذكر والقرآن والصلاة والصيام وغير ذلك مما أمره الله تبارك وتعالى وعباداته به. Sabırlıq ol Allah'ın gıybətində, ona buysunda, Allah'ın iskə düşürüdə, Kur'an okuda, namaz okuda, urazat tutuda, həm başqa Allah təala əmr qılğan işlərdə, onun gıybətində. Və yuavvidu nəfsəhu alə sabr an məğsiyyətillahi. Həm şulay yox, kişi özünün nəfsəsin Allah təala tıyğan işlərdən sabır etdirəyə, öyrətirə tiyir. Sabır etdirə, özün günahdan tıyılırğa öyrətə. فيترك مألوفاته والأمور التي اغتادها من الطعام وشراب إلى غير ذلك في نهار رمضان. Һәм шулай итеп кеше Рамазанның көндезләрендә үзе ияләшкән, үзе яраткан, үзе гадәтләнгән әйберләрне ашау эчүлекне ул аны калдыра. Ва язбру аля залика та'атун лиллаһ тәбарак ва тәала. Һәм моңа ул сабыр була. Аллаһ Тәала буйсынган хәлдә. Шулай итеп Аллаһ Тәала буйсынып, шушы эшләргә ул сабыр була, тыела. Аллаһ Тәала тыйган эшләрдән тыела. وإذا صبر المسلم في شهر الصيام وامتنع عما أحل الله له. Agar da musulman kişi şuшы Ramazan ayında sabır bulsa, һәм Аллаһ Тәала хәтта халал кылган әйберләрдән дә тыелса, аңа инде анар җиңел булачак, Аллаһ Тәала харам кылган әйбердән тыелырга шулай бит. Аллаһ Тәала халал кылган әйбердән тыела ул. Харам кылган әйбердән бигрәк тә аңа җиңел булачак киләчәктә тыелырга. فليدرك أيضا أن الله قد حرم عليه الحرام مدة حياته وطوال عمره. Һәм шулай ук тагы ирешә нәрсәгә? Бәлкем бөтен тормышына да, бөтен гомеренә дә Аллаһ Тәала кайбер эшләрне харам кылды кешегә, мөселман кешегә. وعليه كف عما حرم وامتناع عنه دائما خوفا من عقاب الله الذي أعده لمن خالف أمره وفعل ما نهى عنه. Һәм шулай булгач, Аллаһ Тәала харам кылган әйбердән аңа тыелу кирәк. Аңа һәр вакытта да аннан тукталу кирәк. Аллаһның газабыннан курыккан хәлдә. Аллаһ Тәала кушкан эшләргә каршы килүчеләргә һәм тыйган эшләрдә эшләүчеләргә Аллаһ Тәала үзенең газабын әзерләп куйды. Менә шу газаптан куркып, инде Аллаһ Тәала харам кылган эшләрдән тыелу бик кирәк. Югавиду нәфсәһу сабра аля ағдарилләh. Анар өченче төрле сабырлык, ул үзенең нәфсесен тәрбияли, чыныктыра, Аллаһ Тәала язган язмышларда сабыр булу. Әшсенә дә, төшсенә дә, һәм рәхәтлегенә дә. Әл-му'лама, монда әйтә шейх бирәктә әшсенә, төшсенә авырлык килгәндә. Фафи тарки таами ва шараби ва нафси татуqu лизалик. Уразага килгәндә ризыкларны ташлау, эшүләрне ташлау һәм кеше шушы әйберләргә ияләшкән әйберләрне ташлау. وكذلك حبس النفس عما أباهه الله من الشهوات والملذات كالجماع ومقدماته معونة على تحقيق هذا الصبر. Һәм шулай юк үзенең нәфсеңне тотып туру, тыйып туру Аллаһ Тәала мубах кылган эшләрдә дә, кайсы ул бәйләнгән шахват белән, хатыныңа якын килү, җимах кылу,
Менә шушыннан да тыелып тору, бу инде сабырлыкны тормышка аштырулыктан. Менә шулай итеп кеше сабырлыкны тормышка аштыра. Һәм шулай итеп ияләшә, сабыр булырга, үзен өйрәтә сабырлыкка. Һәм аннан соң инде мубах эшләрдән тыелгач, әлбәттә Рамазан ае беткәч, урада тотылып беткәч, инде харам эшләрдән аңа тыелу тагы да җиңелрәк була. Чөнки ул үзен тәрбияләгән, үзен чыныктырган. Баракаллаху фикум. فيعيش المسلم في هذا الشهر صابرا حتى يتخرج منه. Шулай итеп мусульман кеше шушы айда сабыр булып яши. Сабырлыкта үткәрә шушы айны, хәтта бу айны бетергәнче. وقد تلقى دروسا عظيمة في الصبر. Һәм сабырлыкта ул үзенә бик күп файдалы дәресләр ала. ويغتاد أبوابا كثيرة من الخير. Аннан соң бик күп хәйрлекләргә үзен чыныктыра, өйрәтә. Ул инде үзен өйрәтеп бетерә хәйрлек эшләргә. Хәтта Рамазан беткәч, ул туктамый, ул дәвам итә. Чөнки ул Рамазанда башлап җибәрде. Аннан соң инде, чөнки башлап җибәрү авыррак, шулай бит? Башлап җибәрү авыррак. Әгәр дә инде башлап җибәрелгәч, анар дәвам итү инде җиңелрәк. Ул дәвамына итә. وبهذا تكون عائدة الشهر على الإنسان ليست في هذا الشهر وحده. لكن монда белү кирәк. Сабыр булу һәм хәйрлекләргә ияләшү бу кешегә бу ай белән генә шикләнү кирәк түгел. Яни Рамазан аенда менә мин изгелекләр кылдым, хәйрлекләр эшләдем, гынахлардан тыелдым, мубахлардан тыелдым. Һәм Рамазан ае бетү белән инде иреккә чыктым дип алайтырып салкын карая кирәк түгел. وإنما ستعود عليه بركات الشهر وخيراته غمره كله وحياته كله. Әгәр дә ул шушы ай белән шикләсә, шушы Рамазан аенда җыган бәрәкәтле хәйрлекләр анары әкренләп юкка чыга, сүнеп бетә. Әмма әгәр дә бу хәйрлекне һаман дәвамлы итсә, башка айларда да менә бу бәрәкәтлек, менә бу хәйрлек аннан китмәячәк, бәлки аңа кайта торган булачак, аңа өстәлә торган булачак. Һәм икенче Рамазанга ул тагы да көчлерәк кирип китәчәк. Менә ул тагы да көчлерәк кирип китә икенче Рамазанга. Аннан соң ул Рамазан тагы көчләнә, һәм шул көче белән тагы дәвам итә үзенең тормышын. Һәм шуңа да ул Рамазан ае шуның өчен бирелде, ул сиңа бирелде, хәтта син үзеңне тәрбияләдең һәм 1 еллык үзеңә нәрсә алдың? Көч-куәт алдың, тақвалык алдың. لأنه روض نفسه على الصبر. Чөнки ул үзенең нәфсесен өйрәтте, тәрбияләде сабырлыкка. Һәм аңа ел дәвренә аңа инде җиңелрәк Аллаһка гыйбадат кылырга, хәйрлекләр эшләргә, гынаһлардан тыелырга. وغودها عليه وتعايش مع الصبر في أعظم مواسمه. Шайтыр бул үзенең нәфсен өйрәтә сабырлыкка. Һәм шайтыр бул нәфсесе белән сабырлык белән бергә шушы зур айда яши. Үзенең нәфсесен сабырлык белән бергә тормышын, юлын шушы айда алып бара. وإذا كان المسلم لا يتحلى بالصبر في أعظم مواسمه فمتى يصبر. Әгәр дә мусульман кеше шундый зур вакытта, шундый бәрәкәтле айда үзен сабырлык белән бизәмәсә, үзен сабыр иттермәсә, кайчан тагы сабыр булыр. ولهذا من الأمور المهمة التي ينبغي أن يغتني بها المسلم. Шуның өчен бик тә мөһим эшләрдән булып тора, мусульман кеше зур игътибар бирергә тиеш шушы эшкә, أن يعود نفسه في هذا الشهر الكريم على الصبر بأنواعه. Мусульман кеше бәрәкәтле, хәерле айда үзен өйрәтергә тиеш, бүтән төр сабырлыкка да. Бүтән сабырлыкта да үзен тәрбияләргә тиеш, гадәтләргә тиеш. As-sabru ala ta'atillah, сабырлык Аллаһның буйсынында. Was-sabru ala ma'siyatillahi, сабырлык гынаһны эшләмәүдә. Сабырлык Аллаһ Тәала язып куйган эше язмышларда. Нәнчек шәйх әйтә, әгәр дә мусульман шушы Рамазан аенда да ияләшмәсә, кайчан ияләшә ул? Кайчан ияләшә? Менә шуңа да субханалла, менә таравихның искә алсак, инде кәефләр, күңелләр төшеп бетә инде. Без күп менә дәлилләр укыйбыз, күп мөхәйсәр алабыз. Шулардан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем
Рамазан аянда төнге намазларын иманлы хәлдә ышанып Аллаһка һәм өметләнгән хәлдә Аллаһка укып чыкса, Алла Тәгалә бөтен гөнаһларын гафу кыла. Әллә моны теләмибезме? Ләкин субханаллах, кайбер кардәшләргә карасаң гаҗәеп. Алар шу хәле авырсыналар. Шушы таравих намазын бик авырсыналар. Тиз-тизне укырга да һәм инде шулай итеп инде кайтып китәргә. Менә әгәр дә гарәп илләрендә булган шейхларга аларның намазларын карасаң, инде безгә үрнәк алырлык үрнәкләр бар. 4-шәр, 5-шәр, 6-шәр җүз укыйлар, 7-шәр җүз укыйлар. Безнең кардәшләргә монда 1 җүз, инде күп инде. 2 җүз укысаң, яки 100 ярым укысаң бетте инде. Берлин алган кебек инде, субханаллах. Анда артка барып анда массажлар ясаган булалар, була сикергән булалар, ниндер зур әйбер эшләгән кебек менә. Шуңа да безгә шейх әйтә, сез кардәшләр, шәкертләр, сез яшьләр әле, өйрәтегез үзегезне гыйбадәткә яшьли. Яшьләтә өйрәтегез гыйбадәткә. Авыр булса да басып торыгыз. Утырасы килә, китәсе килә намаздан. Юк, китмәгез. Сабыр булыгыз. Ахыры әле сабыр булыгыз чыгагыз. Һәм чынлаптан да күрәсең, ничек менә бу шушы шейхлардан укыганда, алар берничә җүз укыйлар. Беренче, икенче көн, өченче көн генә авырак. Аннан соң ияләшәсең, аннан ләззәтләнәсең. Шушы Коръәнне тыңлап, bir сүрәдән икенче сүрәгә күчәсең, bir сүрәдән икенче сүрәгә күчәсең, аннан соң ләззәтләнәсең. Аның мәгънәләрен аңлыйсың. Менә шу хәлле рәхәтлек аласың. Аермал буларак тиз укудан. Хәтта менә 1 елны шалының bir мәчетенә кирергә туры килде, фарызга ләктем. Фарызны укыдык. Менә мин Фатиханы укып бетергәнче инде ул рукуктан тора. Әлбәттә ул Фатиха укый, бәләкәй сүрә укый. Фатиха укый һәм бәләкәй сүрә укый. Һәм менә намаздан чыкканда, менә мин йөгерештән кайткан кебек. Менә шулай торып чыктым намаздан. Чөнки җитешеп булмый. Намазга җитешеп булмый. Мин фарыз намазын көйеккәк менә белмим, менә бүтән тизлегемне кабызып, әлбәттә анда ярамый укырга тиз-тизне. Әтәч чыккан кебек, яки анда кош чыккан кебек алай укырга ярамый. Тырышасың, ничек булса да үзеңне озаграк тотарга. Рукуктә субхана раббил азим, субхана раббил азим, субхана раббил азим. Аннан соң әйтеп бетергәч тә әзнәт торасың. Аннан соң сами Аллаһу лиман хамида. Яни иң кимендә шушы вакытны кысып, әле алай җитешеп булмады. Һәм намаздан чыкканда инде менә мышнап чыктым инде менә. Беләсезме? Менә бу ни таравих намазы. Аннан соң әлбәттә шәп киттем. Монда мин таравих намазы укып, ничек монда таравих намазы укысың? Ничек монда тынычланасың? Ничек монда рәхәтләнәсең? Ничек монда ләззәт аласың бу намазлардан? Нәрсә укылар, кая шагалар? Аннан соң әйтәләр, менә без укыдык. Хәтта бер кардәш сөйли, Төркиядә беренче мәртәбә ул таравих намазы укый. Без инде теге беренче көн ураза, Рамазан айы, бездә теге шатлыклы йөрәктә менә шундый әлхәмдүлилләh ураза, таравих укыйбыз инде хәр шатланып дип. Бу Төркиядә инде, Истанбулдамы, Аланиядамы да хәр түгел әйтә алмыйм. Шулай итеп мәчеткә кирдек ди. Һәм намаз уку белән кайф төште дә бетте ди. Фарыз намазында безнең кайф менә тәгәрәп китте инде ди. Ничек тиз укыйлар ди. Шаккаттык менә җитешеп булмый ди. Аннан соң уйладык, яра таравихта инде зора укырлар дип. Таравихта баскан ик, ансы тагы да тизрәк булды. Без бер кардәш белән булдык. Әйтә бу кардәш, брат, бу булай, намаз укып булмый, бу таравих түгел бит бу. Бу белмим нәрсә бу. Әйдә, күрше мәчеткә барыйк әле ди. Күрше мәчеттә, анда бит инде мәчетләр күп. Адым сайын мәчет, монда мәчет, азан әйтелә икән, ишетелә. Әйдә, күрше мәчеткә барыйк әле, анда озаграк укыйлардыр дип. Һәм без кардәш белән әйттек, әйдә барабыз дип. Киттек икенче мәчеткә. Ул мәчеткә 5-10 минут юл гына инде. Biz ул мәчеткә барып җиттек ди. Мәчеттән чыгып баралар икән. Таравих биткән анда гел. Анда намазны гел укып бетергәннәр ди. Ансы тагы да тизрәк булган ди. Менә шул.
Менә шушындый хәлдә. Менә шушылар нинди сабырлык менә әйтегезме? Нинди сабырлык алар үзләренә тәрбия алалар? Нинди сабырлык алар үзләренә тәрбия алалар? Ничек була бу? Ла илаха илlallah, ла илаха илlallah. Әле аның өстәвенә алар 20 ясаганнар. Ярар, менә хәзер карыйбыз. Пәйгамбәребезнең таравихы ничек ул Бухари һәм Муслим һәм бик күп җинтыклардан килә, берничә сахабадан килә. Һәм шулардан Айша радиллаһу анха әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында да һәм Рамазаннан тыш булган айларда да 11дән арттырмаган. Икенче рәваятләрдә килә, Пәйгамбәребезнең 13 ракат укыганы. Һәм без күрәбез, мәсхәбләрдә анда 20гә арттырганнар. Әлбәттә бу бер генә сан түгел, анда 36 да бар, 40 да бар. Яра алык иң таралганы 20. Ярар, ни өчен соң 20гә ул зурайды? Чөнки Пәйгамбәрбез заманда Пәйгамбәрбез намазы узын булган. Хәтта Айша әйтә, син сорамай да узынлыгы хакында ди. Узынлыгы хакында сорама да. Шуны матур итеп, узын итеп укыган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманда шундый узын намазлар булган. Пәйгамбәрбездән соң табигыннар заманы җитә. Инде халык менә мондый узын намазны укый ала алмаган. Аннан соң бу инде галимнәр иҗтихад кылып, шул ук узын намазны 20гә бүлгәннәр. Шул ук узын намазны 20гә бүлгәннәр. Беләсезме? Максаты нәрсә булды? 20гә бүлүнең максаты нәрсә булды? Узын намазны, мәсәлән әйтик, 10 җүз укылган. Булай мисал әйтәм, белмим, может, мөмкиндер 9, мөмкиндер 8, мөмкиндер 12 җүз укыган. Әйтә алмыйбыз. Әйтик, мәсәлән, 10 җүз укылган. Шушы 10 җүзне 20гә бүлгәннәр. Беләсең, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы 10 җүзне 8дә укыган, 8 рәкат белән озак басып торганнар. Аннан соң галимнәр күргәннәр, кешеләр катнашмый башлаганнар, китә барганнар. Аннан соң инде иҗтихад кылып, әйдәгез инде 20гә калдырыйк, ләкин узынлыгы калсын. Узын һәм төне буе шушы 20 рәкат белән эшләгәннәр, укып чыкканнар. Бездә хәзер кайтыйк. Бездә ни булай да юк, ни булай да юк. Ни Пәйгамбәребезнең 8 рәкаты белән дә укымыйлар, Пәйгамбәрбез намазы белән, 8 белән, сөннәт белән. Ни узын итеп дә укымыйлар. 20гә ясаган син икән, әйдә узын итеп укы. 20 итеп ясаган син икән, узын итеп укы. Алар шул вакытта дәлиләнә башлар. Менә бит Имам Ахмад, менә бит Абу Ханифа, менә бит галимнәр бит, алар имамнар, алар бит инде белмичә әйтмәгәннәр. Әйе, белмичә әйтмәгәннәр, дөрес. Ләкин аларны узын итеп укыганнар бит. Сезнеңчә түгел, шапы. Нәрсәсен сез укыйсызмы? Сез нәрсә укыйсыз сез? Иң кыска сүрәләр бар бит, иң кыска Духадан башлар да, Наскә хәтле баралар да, аннары кирдән тагы иң кыска сүрәләр. Иннактайнекле көйсәр, кул халлах, менә. Менә шулай итеп 20 тизнә шулыйлар да, һәм шуның белән инде гурланып кайтып китәләр. Менә без таравих намазы укыдык. Ла илаха илlallah, ла илаха илlallah. Булай әлбәттә үзеңне бер кашан да сабырлыкка өйрәтмисең. Сабырлыкка булай өйрәтеп булмый. Өйрәтергә кирәк сабырлыкка узын басып торулар белән. Субханаллах, ла илаха илlallah. Алла Тәала безгә хиятка күндерсен баршаларыбызны. Баракаллах. Әле бу менә бер мисал гына. Бу безнең мисал китердек нәрсә хакында? Намаз мәсьәләсенә. Һәм нәшәттер кеше Рамазан аенда тулысы белән бөтен гыйбәттә дә сабырлыкта үзен тәрбияләргә тиеш. Тәрбиялә үзен сабырлыкта. Син бит инде Рамазан аена кергәнсең, мәчеткә килгәнсең. Кил бит инде таравихны укыйны, берничә җүз укы. Машалла, менә Мисырда ул сүздә юк, ул гарәпләрдә дә бар инде, Сауд Арабстанда бар. Андый аерым мәчетләр. Аны без теге белеп кенә бетермәдек бит инде. Ләкин менә Мисырда без беләек шундый мәчетләр, анда 10 җүз укыйлар. Бер төнне 10 җүз укыйлар. Анда акшамнан башлыйлар, чөнки сыешмыйлар, акшамнан башлыйлар. Акшамда 1 җүзне укыйлар фарзында. Аннан соң инде ястүгә җитәрәк инде туктыйлар, җал итәләр, тагы ашыйлар, эчәләр. Авыз ачканнан соң инде, анасын ястүгә соң китәен тагы 9 җүз укыйлар, иртәнге намазга инде. Ул бер генә мәчет түгел, анда беренче мәчет шундый бар. Сүздә ул Гарәбстанда бар, Сауд Арабстанда бар, анда шейхлар, алар 1 җүз белән канагать булмый. Беренче, булмый алым белән. 1 җүз белән канагать булып булмый инде менә, булмый. Җитми анда менә, җитми. Ул Алла Тәала безнең хәлләребезне яхшыртсын, братлар, яхшыртсын. Баракаллаху фикум.
Шулай итеп үзебезне тәрбиялик, бирәк тә без яшьләр, тәрбиялик шушы хәерлектә озын басып торуда, аннан соң инде Рамазаннан соң да инде безгә җиңелрәк була ул тәһаҗҗүд намазларын дәвам итәргә. Баракаллаһу фикум.